Менә татар эстрадасы артистлары арасыннан кем белән дуэт җырламас идегез? Хәзер теге коллегалар, ага, теге бер-берсен әйтергә. Ну, Элвин Грей. Элвин Грей? Э. Бәлки, бәлки стильләр туры килмидер. Салават Фатхетдинов кебек сөйләшеп күрсәтегез. Э, безнең бит мобил түгел. Болай нәрсәне күрсәтеп торырга. Концертны карадың, пожалуйста, шуны миемне нитмә давай. Хатыныгыз телефоныгызны тикшерәме? Юк. Ә сез? Дип уйлыйм. Мин юк. Ышаныч белән генә яшибез. Ну, шулай дип әйткән була Туйлар алып барасызмы? Юк. Киләм, җырлыйм, пожалуйста, но алып барырга юк. Концертлар белән бутала инде. Буталачак, э, кирәк түгел. Кулга алып тишеккә тыккач озыная. Кулга алып тишеккә тыш. Тышка, тишеккә нәрсә тыгып була ул? Монда бит нормальный ни булырга тиеш. Юк, белмим. Ремень безопасности. Озыная. Рәхмәт, яме. Давай.